Татарстан президенті Рүстәм Миңнеханов катнашуында Биектау районының Пермяк авылында газ үткәргечне файдалануга тапшыру тантанасы булды. Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте тарафыннан 2019-2023 елларга торак коммуналь хуҗалыкны, сәнәгать һәм башка оешмаларны газлаштыру төбәк программасы буенча 23 километрдан артык озынлыктагы урта һәм түбән басымлы яңа газ үткәргеч төзелеше тәмамланды. Президент яңа бистәдә яшәүчеләрне шатлыклы вакыйга белән котлады. Төзүчеләргә рәхмәтен җиткерде. Халык өчен газ ул тормыш. Аны күрмәгән кеше генә белми аның нинди авырлыгын. Шуңа күрә менә безнең президентыбыз Владимир Путин һәрбер йортка бушка газны китереп куйырга кирәк. Бүген көндә менә шушы безнең президентыбызның күрсәтмәсе нигезендә зур эш эшләнде. 944 йорт өчен газ китерелде. Шуның 500-е инде бүген тоташтырырга әзер һәм йортлар да әзер. Шуңа күрә менә бу икенче тормыш, яхшы шартлар һәм Пермяки җирлеге ул бик яшәр өчен матур, сыйфатлы урын. Шуңа күрә монда газы да булгач, тормыш бөтенләй икенче.